Исәнмесез, адамнарны башлыйбыз. Безнең иҗат төркеме атнаның иң мөһим вакыйгаларын аларга белгечләр һәм үзебезнең карашны тәкъдим итәргә әзер студия Сәрия Хабибуллина бүгенге чыгарылышта. Сөйдергән дә тел, көйдергән дә тел. Школах будет изучаться. Дәүләт теленең дәрәҗәсе ата-аналар кулына калды. Нәрсә көтәсе? База лишендә булсын иде шул инде ул дәүләт теле булгач. Россиядә икътисади агломерацияләр булдырмакчылар. Самара, Ульяновск, может быть Казань, но у Казани есть свой план. Берләшикме әллә айрым-айрым дус яшикме? Россиядән иртә белән тоташ машина килә, алар Казанга килә. Әгәр дә алар шу булса, монда да килмиләр. Алар майдарганны кабатларга ярый. Эшләгәнебез бүтән кеше өчен булса, тырышканыбыз үзебез өчен. Татарстанда яңа буын эшче яшьләр үсә. Ничек итеп WorldSkills һөнәргә карашны тамырдан үзгәртә? Побеждать сейчас становится все труднее и труднее. Казанда җилләт тора. Үзгәрешсез үзгәреш җиле буламы? Авызларыннан төкерек чәчрәтә-чәчрәтә бик күп тәнкыйть булды инде. Без бу атнада тел мәсьәләсе хәл ителде, аңа нокта куярга вакыт дип башлаган булыр идек программаны, әгәр дә хәл башкача тәмамланса. Әлегә исә ул нокта түгел, ә нокталы өтерне хәтерләтә. Чөнки яңа шартларда телне уку-укыту мәсьәләсен аңлап һәм ахыргача тәгаенләштереп бетерәсе бар. Димәк, бу атнада нәрсә булды? Беренчедән, татар теле уку стандартларында дәүләт теле статусын алды. Икенчедән, ул статус бары тик ата-аналар ихтияры белән генә ныгытыла алуы ачыкланды. Татар телен дәүләт теле буларак тагын 2 сәгать укырганмы, юкмы икәнне алар хәл итә. Бу нәрсә дигән сүз? Бу тел язмышы өчен җаваплылыкның күбесе хәзер гаиләдән, ата-анадан торачак дигән сүз. Чөнки татар кешесе минем балам татар телен укырга, өйрәнергә тиеш дип гаиләдә бер карарга килеп, аны мәктәпкә җиткерә икән, ул телне 4-5 сәгать күләмендә укый алачак. Чөнки уку программасында туган телдә, дәүләт теле дә була. Икесен дә сайлаган очракта сәгатьләр саны моңарчы булган күләмгә якынлаша. Димәк, милләтне моны аңлап эш итүе мәхкул. Тагын бер мөһим мәсьәлә, хәзер татар гимназияләренең телне саклаудагы роле арта. Чөнки бу тетрәнүләр аларга йомшак җил булып кына кагылды. Безнең мәгълүмат буенча бу ширек ничек укытылган, шул рәвешле тәмамланачак. Ә яңа елдан Мәскәүдән алынган уку планы буенча эш башлана. Теманы Гүзәл Әлимов дәвам итә. Найден общее понимание с коллегами из федерального министерства. Основным итогом проведения консультаций стало то, что татарский язык как государственный язык Республики Татарстан в рамках учебных планов в школах будет изучаться. Укытылачак, әммә теләк буенча. Берничә ай барган бәхәсләр, чыгышлар, Мәскәү белән үткәрелгән сөйләшүләрнең нәтиҗәсе шундый. Татар теле укыту планының вариатив өлешендә кала. Мәктәпләрдә рус теле сәгатьләре тиешле дәрәҗәгә җиткерелгән. Прокуратура республики, в том числе с привлечением Рособорнадзора. Прокуратура Рособорнадзор белән республикадагы барлык 1412 мәктәптә дә тикшерү үткәрде. Рус теле дәресләре саны федераль стандартларда каралган дәрәҗәдә түгел иде. Барлыгы 3856 закон бозу очрагы табылды. Күбесе инде төзәтелде. Бу атна безне татар теле мәсьәләсендә 2-гә, моңа кадәр һәм моннан соңга аерды. Шәршәмбегә чаклы без татар теле дәүләт теле буларак мәҗбүри укытылыр дип өметләндек. Әмма ирекле кертелү расланды. Бүген без Казанның 2 мәктәбенә юл тоттык. Беренчесе татар гимназиясе, икенчесе айрым фәннәрне тирәнтен өйрәнү буенча мәктәп. Монда хәлләр ничек? Укыту процесында үзгәрешләр бармы? Һәм нәрсә көтәләр? Шушы сорауларга җавап эзлибез. Туксанынчы елларда да татарлыгын саклап кала алган белем йорты бу. Галимҗан Ибраһимов исемендәге гимназияда 6-нчы сыйныф укучылары сан төркемчәләрен өйрәнә. Монда беренче чирек белән чагыштырганда татар теле дәресләре саны 1 сәгатькә генә кимегән. Үзгәреш җиле бик кагылмаган аларга. Беренче чиректә минем 28 сәгат иде татар теле әдәбияты дәресләре, икенче чиректә ул 22 сәгатькә калды. Шуңа карамастан ноябрь-декабрь айларында әле ул сәгатьләрне безгә түлиләр. 22 сәгат инде ул ставкадан артык. Баласын монда китергән әти-әниләр татар теленең кимемәвенә шатлана гына. Дәүләт теле итеп тагын икене истәсәләр, 5 куллап риза диләр. Татар гимназиясе бит инде бу укырга тиештер инде алар татар мәктәбен татарчаны. Без шуңа күрә бирдек тә бу нигә? Без риза. Без чөнки үзебез татарча сөйләшәбез, татарча үзебез укыдык. Шулай да әлеге гимназия укытучыларын бу атнада килеп ирешкән хәбәр бер шуга сала. Татар телен алар дәүләт теле буларак уку планының база өлешендә күрергә өметләнгән була. База өлешендә булсын иде шул инде ул дәүләт теле булгач. Шулай тиеш бит инде ул.
Оно бит компонент бүгін бар иртеге юк. Шунда көресі келе ул дәулет тіл болғаш, шунда бір тегіз болырға тиеш ол рус тіл белән. Әлеге гимназияға сыңғы яңалықлардан сың мәғариф министрлығынан да шәһәр идарәсінен дә яңа күрсәтмә килмәгән. Икенче чирек башында ничек килешеп эшли башлаганнар шулай дәвам итәләр. 450 бала татарчаны дәүләт теле буларак түгел, туган тел итеп өйрәнә. Беренче чиректе минем 28 сәгать булган булса, хәзерге көндә 10 сәгать. 10 сәгатьтән әлбәттә инде зарплата хакыдагын әз була инде. Без телебезнең һич кенә дә менә шундый хәлгә төшәренә ышанмадык. Бу яшин аяз көн яшин чыккан кебек булды мондый хәбәрләр. Ә бу айрым фәннәрне тирәнтен өйрәнүче 120-нче номерлы мәктәп укытучылары бу атнага кадәр ниндидер өмет белән яшәгән мөгаллимнәрнең өмете сүнгән. Алар хәзер һөнәрләренә тугры калып, белгечлеген үзгәртү курсларына язылган. Биш татар теле укытучысының икесенең дипломында татар теле белгече дип кенә тора, менә алар переподготовка курсларына язылды. Укытуның төп өлеше монда рус телендә бара, шулай да әти-әниләрнең күбесе туган теле дип татар телен сайлаган. Сәгатьләр саны гына кыскара, атнасына 2 итеп калдырганнар. Без оралашкан әниләр аны дәүләт теле итеп истеп укытуга каршы түгел, һәркем шәхсән хәл итәр диләр. Марьяна төште. Я плохо разговариваю на татарском. Мин татарча бик начар сөйләшсәм дә, гаиләбез татар безнең. Балаларыбыз татар телен белеп үссен дидек. Үстәргә дисәләр дә каршы килмәячәкмен. Безгә ничә сәгать куйсалар да, шул сәгатьне укыйбыз инде. Без риза. 2 сәгатьне кимиткәннән соң балаларны куштылар. Рус балаларын да, татар балаларын да бер төркемгә утырттылар да, бергә укыта башладылар. Менә алай без безне пример риза түгел. Укы елы башыннан бирле киеренке халәттә. Моннан инде укытучылар да, мәктәп җитәкчелеге дә арган кебек. Никаких методических рекомендаций. Мәктәпкә әле бернинди дә методик тәкъдимнәр килмәде. Безгә татар телен дәүләт теле буларак тагын 2 сәгать өстәргә дигән сүз юк. Шуңа ноябрь башында ничек укыта башладык, шулай дәвам итәбез. Рус ата-аналар татар телен ихтияри рәвештә укырга әзерме? Алар моны Татарстанда милләт ара тынычлыкны саклауның бер юлы дип саныймы? Бу сорауларны без казанлыларга юлладык. Я считаю, что мой ребенок, живя в Татарстане, должен знать татарский язык. Язык он нужен, знать мы его должны. Но у меня ребенок делает успехи как в русском, так и в татарском языке. Ну, конечно, мы в принципе живем в Татарстане, поэтому неплохо знать детям татарский язык. Безнең мәгълүмәт буенча декабрьне мәктәпләр икенче чирек башында сайланган план буенча тәмамлаячак. Мәскәүдән яңаша уку планы алынган. Яңа елдан шуның нигезендә укытуны дәвам итү өчен эш алып барылачак. Гүзәл Әлимова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Туган телгә мөнәсәбәтне үзгәртер вакыт. Бу хакта президент Рөстәм Миңнеханов та үз сүзен әйтте. Әйдәгез аны да тыңлыйк, башкаларның да эш атнасын күздән кичерик. Рөстәм Миңнеханов Алабугада Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумында катнашты. Монда Россия төбәкләре һәм чит илләрдән 200-дән артык татар эшмәкәре җыелган иде. Кунаклар татар телендә аралашты, президент исә гомумән һәр җыелышта туган телне актив рәвештә кулланырга чакырды. Ул мәсьәләне милләтне, динне саклыйбыз дигәнсә, ул әле югалып үтәчәк. Нига Қытайда бұл жігіт өз тілін сақлады, әбіз өзіміз мұнда Татарстанда өзіміздің тілімізді сақлаймыз. Кешектерінен дейді табиға. Әкіріне суқалар мы, ялғыш мы, бәрі татарша, шығышның яқсы бәрі татарша болады. Митимир Шаймиев атна ортасында Дәүләт Советы сессиясе утырышында катнашты, әмма дәүләт киңәшчесе анда чыгыш ясамады. Фәрит Мөхәммәтшин Тәтештә крестьян-фермер шәхси хуҗалыкларның үстерү мәсьәләләренә багышланган киңәшмә үткәрде. Терлек санын арттыру, авыл эшкуарларына дәүләт ярдәме турында сүз барды. Яңа методиклар да бирәбез, аңлатмалар да әзерләп бирәбез. Нинди программалар кала киләсе елга, нинди программалар яңа керә. Алексей Песошин Татарстан гражданнарын кабул итте. Инвалидларны махсус җиһазлар белән тәэмин итү, бакчага ремонт, спорт темасына караган мөрәҗәгатьләр каралды. Илсур Метшин игелекле дулкын бөтен Россия балалар иҗаты мәдәни хәйрия фестивале турындагы нигезләмәгә кул куйды. Документны Россия халык артисты фестивальнең генераль продюсеры, композитор Игорь Крутой да имзалый. Алар балалар иҗаты аша хәйриячелеккә юнәлдерелгән проектны шулай башладылар. Россия икътисадына көчле үсеш үзәкләре кирәк. Шуның ашаны 3-4%-ка арттырырга телиләр. Анализ күрсәткәнчә, кичкенә шәһәрләрнең нәтиҗәлелеге аз. Бөтен игътибар зур шәһәрләргә, агломерацияларга бирелергә мөмкин. Бу уңайдан илнең стратегик тәкъдимнәр агентлыгы башлыгы Алексей Кудринның фикерен игътибардан читкә калдырырга ярамый. Ул Татарстан икътисадын Самара, Ульяновск белән берләштереп, уртак агломерация булдырырга тәкъдим итә. Бу фикер беренчедән яңа булуы белән кызыклы, икенчедән моның артында нәрсә торырга мөмкин дигән сораулар уята. Татарстанның үз агломерациясын булдыру теләге бар. Бу Казан, Кама һәм Әлмәт. Бу уңайдан Айзат Шаймарданов авыллар, авыл хуҗалыгының киләчәге белән кызыксынды. Ни өчен бер очракта зур шәһәр авылны йота, икенчесендә исә күрше күреп, тату яшәргә мөмкинлек бирә?
Имасыз үйлер, аушқан, йыртлар, хам ширкау харабалары. Бу Лайыш районының Астырханка ауылы. Мында яшаушылар юзге дәт толмай. Хам шушы, мына бу буш урамда біз бары тек итнегіне шырата алдық. Кел мында, кел. Кел. Ақбай, сәлем. Ауылда үлкенер гене тұрып қалған яшылар шахарға кетіп бара. Ауылда, юлда, іште йоқ. Демек, келешегі де тұманлы. Хәзер енді соңғы 20 жылда 100 мың шамасы кіші келмеген Татарстан ауылларында. Озған 20-ші ғасырдағына да Татарстанда 1200 ауыл юққа шыққан. Совет елінде индустриалләштіру ауыл халқының көплеп шахарға көшуіне кетірі. Башқаша болады алмай, шынки қолаға іші қол керек. Арша, Көкмара районларда хәр күні 3-4 мың кіші Қазанға, яки көрші яқын тире шахарларға еріп, ішлі өзін ішке ері қам, кірімді де, кірім де ойкен ешау мүмкін түгіл. Енді тағын 12 елден республикада ауыл халқы 15-тен алып, 30%-ға қадар кемейшек деп фаразы білгішлер. Бүтін иқтисад зор шахарларда топланан шақ. Ауыл есе тире яқтағы барлық районларына өзіне тартып тұрушы өзек болып ұйышаша. Аны агломерация деп атылар. Экономикасы, социалы, үсіші, транспорт системасы, жыл қадар бірлеша, что любой точка сандағы яшаушы кішілерді, алар шул агломерацияның бүтін оңайлықларын көріп яшайлар. Дүниеде иң күшті агломерациялар бүгін 21 миллион халқы білен Нью-Йорк, 38 миллионлы Токио, 31 миллион кіші білен Индонезияның Джакартасы һәм Индия башқаласы Дели шәһәрінде. 380 шәһәрдә бүгін дүние иқтисадының яртысы тупланған. Татарстан исә бүгін үз агломерациясын булдырырга теле Казан агломерациясы. Бу Әтнә, Югарыслан, Биектау, Яшелүзән, Лайыш, Петрач районнарын үз ішіне ала. Икенчесе исә Кам агломерациясы Шаллы, Түбән Кам, Алабуга шәһәрләре һәм тирә-юндәге районнарны үз ішіне ала. Һәм үшіншесе Әлімет агломерациясы. Бу шартларда ауыл белән ни булыр? Ауыл хуҗалыгы нәрсә көтә? Депутат Таһир Хадиев өчен бу иң борчулы сорауларның берсе. Беларусия алар агро шәһәрчекләр төзерләр. Менә бу мисалны төзергә кирәк. Әгәр дә менә шушындан бетә икән, менә шушындагы менә шушы авыл мәсәлә бетә икән, бәлки аларга бер икесенә менә шулай берләшергә, шушы мәсьәләләрендә төрле вариантларны уйларга кирәк. Менә бу мәсьәләләр. Нәтиҗәдә зур авыллар гына сакланып калачак. Әлегдә баягы Лайыш районы, бу Кымлы Кавал авылы. Казанга тирәлеп утыруына карамастан, халкы елдан ел арта. Бу шәһәрләшүнең икенче билгесе. Кеше мегаполистан ерак булмаган урынга күченә, бәлки күчмәс тә иде, әмма аны монда эш урыннары белән тәэмин итәләр. Урдакларына Фәрит Хайретдинов 2012 елда үрешетә башлый. Бүген монда шушындай француз, инглиз тұқымды қыш-құртлар бақылдаша. Икі күнлік бәпкелергә қадар бар. Алардан ит ашамлықлар әзірлейләр. В общей сложности у нас работает 89 человек. Бездә хәзер 89 кеше эшле, күбесе Ковали, Никольский ауылларыдан узган ел авыр булды. Банклар белән проблемалар, кош күрепе һәм башкалар. Әмма бүген безнең продукция Сахалиннан алып Калининградка кадәр сатыла. Марат та бүген үз авылында эшле, капка һәм ишекләр ясаучы цехта, әмма предприятие ачылганча аңа Казанга барып йөрергә туры килгән. Казанда эшләдем, водитель булып. Ерак йөрергә. Прирост населения идет постоянно. Кумлы Кавалда яшәүчеләр артканнан арта бара. Туучылар күп һәм шәһәргә күчеп китәргә ашыкмыйлар. Бүген авылда эшсезлек юк, эш урыннары җитәрлек. Эш урыннары булдыру агломерация шартларында авылны саклап калуның беренче алымы. Кавал сыман шәһәр белән авыл арасында икътисадый бәйләнеш булырга тиеш ди белгечләр. Агломерация дигән сүз ул бит инде менә хәзер ул бит авылларны бетерәү дигән сүз түгел. Менә шушыларның эшендә кооперация дәшләргә кирәк. Шушы агломерацияда була торган төзелешләргә, аннан соң инде менә мондагы икътисад өлешендә бара торган бар бит инде. Әгәр дә шулар арча да, әгәр дә Кукмара да, шул авылларда хәзер менә якын авылларда эш була икән, ул Түбән Камага да бармый, Алабуга да бармый, үзендә эшли. Мәзәр зур татар авыллары бар. Менә яшәп яталар, алар кәсеп тапкан, анда нинди эш яшәгәннәр, анда меңнәгән машиналар бар. Анда да бишул урбанизация инде ул. Татарстанның үз агломерациясын төзү планы 2030 елга кадәр исәпләнгән стратегиядә караган. Тик күптән түгел Мәскәүдән болытлар башкача куйрып алды. Россиянең стратегик тикшерүләр үзәге җитәкчесе ЛКГ финанс министры Кудрин башка тәкъдим белән чыкты. Ул Татарстанның үз моделе нәтиҗәле булмаска охшы, ә Казанны Самара һәм Ульяновск белән бер агломерацияга берләштерергә кирәк ди. Самара, Ульяновск, может быть Казань, но у Казани есть свой план, своей агломерации. Казань, Альметьевск, Набережные Челны, Нижнекамск, и он может претендовать тоже, но не знаю, мировую ли агломерацию. Политически, тогда
экономика мында бірінде жоқ. Самара, Ульяновск шахерлары білен экономик, социаль, транспорт бейланышлары юк дәрежесінде. Әлеге бірләштіру ортында не тұра? Сөзің айнан түбәкләріні бірләштіру тұрындағы емеш-мемешлер хақында көптен түгіл Рүстем Минихановтан да сұрадылар. Ауыл Татарстанның бір түбәк білен де қушыларға тілемеуін жеткірді. Әмі шуның сауынша, иқтисады агломерация тілейсіңі, тілемейсіңі ол эволюцион рәуіште үші. Шуңаданың құрбаны болмасы үшін агломерация білен өзіңе идер әйтірге керек де білгішлер. Демек орында күшілі иқтисады өзәкілер болдырырға, олар есе башқа иқтисадларға қоршы тұра алырға тиеш. Өзеш Аймарданов, Ренат Сафин, Марат Сәйдгерәев, Яңа Асыр каналы. Бірнеше ел әлек Татарстан еш білгішлерінің хүнәрі ұсталығын арттыруыны күн өзек мәселе айтты, хам WorldSkills іші хүнәрлер харакатіне қошылды. Буатнада аның бізді түбек үліші ұзды. Екі елден Қазан дүния ярышларын қабыл етешек. Енді бүгін ұққой бір егіт қызларының ұсталығы тон қолдыра. Лейсан Сабирова WorldSkills харакатінде тұрған үш елда нелер өзгеруі, хам олдағы екі елда нелер өзгертірге керекліге хақында. Әлігі егіт қызлардың көбісі үшін бұл бірінші де, хатта екінші гіне де ярыш түгіл. Татарстанда WorldSkills тәләпләрі бойынша үшілі бүліші бір буын ұстақулар үстейінді. Олар машинадағы жетіштізіліклеріні де дүния стандартлары бойынша ашықлы хәм тізетті. Сыйықлықтағы химик мәттелер көлемінде шулай білгілі. Мәглімәті кабель шілтерлерінде де бұталмай. Хатта мақсус техникада қуатлаулы хәрекетлер ясап, трактор шүміші білен юмырқау атала. Башқалардан бір адым алда бару, олар үшін тұрмыш тәлебі. Әтіршқанлар лайықлы бүлегін алам. Татарстандағы тібәк чемпионаты Россия үшін рекордлы сандағы компетенция бойынша ұздып 91 нәтижелеріне 2 кін хәм 3 мейданда ясадылар. Медали, дипломы, аплодисменты. Бу үші хынарлар чемпионатының түбәкілерді ұза тұрған үліші. Ярыш 2 этапта хам 35 майданда барды. 2 елдан дүния чемпионатын қабыл етерге әзірленген Татарстан ұйыштырушылар үшін бұл шираттағы сынау. По 91 компетенция проводится национальным чемпионатом. Чемпионатның Россия табығынан шул қадар көп түрлі хынарлар бойынша ұйыштырыла әбіз түбәк дәрежесінде ұқшуының қадарына кірттік. Матбуғатта басма технологиялар компетенциясы бірінші тапқыр Краснодарда чемпионатның ел көлем этабында кіртілді. Офсет, цифрлы басма, технологиялар қатнашушыларға таныш. Сұрау екіншіде. Выезжая на другие регионы. Бүтін түбәкләргә ярышларға шыққанда, олар ярыш үшін қойласы жайлама моделін, оның үзіншәлігін де есепке оларға тиеш. Әйтек, бұ Қазанның әлімті техникума, ол Россия жилма командасын 6 компетенция бойынша әзірләу базасы да. Студентлары 5 түрлі хәнәр бойынша жеңді. Для меня это уже не новое, я уже готовлюсь ко всему этому уже год. И я целился на первое место. WorldSkills білен техникума әкірі қызықтына башадым. Хамені Ну, нишкер шулай келіп шықты енді, мен бұл компетенцияға әліктім, хан тренировасыда башадым. Біз бұл вақытта 4-5 үйдік, адборда қолдық үші ау. Побеждать сейчас становится все труднее и труднее. Ел сайын жиңу яулау, қотлаулана барашын ке қатнашушыларының әзірлік дәрежесі арта. Біздің студентлар ұсталық яғынан мұғалимлерін де ұздырып жібәрі әхәзір оқытушыларын яңадан оқыта башадық. Бұл 91 мұғалимнің 67-сі білімін арттырды. Яшларның үші хынар сайлауға әтәру модығына түгіл базар тәләбі. Әйтек, медицина күшілі үсіш алған шырда, табиб вазифаларының бір үліші шафқат тұташларына көші. Республикада кадрлар қытлығын өзіміздегі медицина кілиетлері хисабына қоплай алғанлар. Хәр бір направлені дай, генетика дамы, диагностика дамы, орта медицина білгішлері бік кереклі. Медицина учреждениеларында диагностика тірнәкләндіру бойынша югары әзірлікле білгішілерге ихтияж зур. Әйтек, диагностикада Дина Хакимуллина ең югары нәтиже көрсетті. Жеңем деп ойламадым да, бүтінімізде бик күшлі. Әтиенімнің күші мен абылышты деп айтасын кіде. Қатнашушыларға үміт зурдан. Чемпионат уза, әолар завод, фабрика, мәктеп, хастахана, Иннополис һәм бизнес инкубаторларға киләчәк. Ресурс үзәкләре төзеуебезне дәвам итәбез. Бұл күнде енді олар 30-ға яқынлашып келелер. Әм 2018 елға да бюджетнің проектінде бар 768 миллион сым ақша. Әм шыл уақытта барудың елар үшін. Бұл еналышта біз үшібізіне дуам етебіз. Шынки біз бары бір әрбір оқу үртінде дүния тәләпдеріне тұры келетірген материал техник базы болдырмасақ, біз бары бір шыл тәләпдерге беретірген шығарлыш студентларын, әлі біздің оқушыларымызды әзірлей алмай шапыз.
Тебек чемпионатының қайбір компетенциялары бойынша ярыш әлі келесі атнада да ұзашық. Иң күшлілері жилма команда составына кірешек. Олар августа Кынек Сахалинскта Россия чемпионатында Татарстанданын якласа, ұйыштырушылар Шираттағы нәтиже ясайшық. Әм ұзған ел дүния чемпионатына әзірлік бойынша қобыл етілген юл картасына түзетмелер кіртешек. Лейсан Сабиров, Александр Лабанов, Лишат Махаметов, Яңағы Зыр каналы. Ракеталарының космосқа шығасы келмей, Ақыш бабайыны Россияда ришвет қопшығы деп танымақшылар. Қазір Қодақ сахифесі Данил Сафаров инде студияда. Исәнмісіз. Восточный космодромынан жіберілген ракета халакатқа юлықты. Мәрхум Черномырдин айтмышли, бір қашанда болғаны юқ еді, хәммене тағын. Екі ай ілік протон ракетасын жіберуіні тотқарлағаннар еді. Кладовщик хатын ауырып кеткен, шул сәбәпле тиешілі жиһазның сифатын контрольдә тота алмағаннар. Ну, бұл кладовщик хатынларына. Бұл жолы ғадаттан тыш хәлгә қаршы тұрырға тиешле ракета өзі үк ғадаттан тыш хәлгә ұшыраған. Жәмәғәт эшлеклесе Андрей Кураев фикеренше ширка вәкилләре ракетаны рус айтмышли дөрес освещать итмәгәннәр, нашар хезмәт күрсәткәннәр. Знакомьтесь, прайс цен. Ух, как благословение-то подорожало, а? Ну что же вы хотите, кризис? Ракетаның барып шуын бары тек шуннан ғына күрәләр. Ширка вәкилләре гарантия биргәндерме? Бәлки, ташлама, дисконт, рассрочка, акция вақты булғандыр? Бу турыда мәғлүмәт юқ. Тем более сейчас у нас как раз акция. А какая? Осветил машину, ребенка мы крестим абсолютно бесплатно. Россияда инфляцияны яңа индекс бойынша исәпли башладылар, оливье салаты бойынша. Әнәрсә, бик уңайлы, иң мөһиме халыкка якын һәм аңлайышлы. Оливье курсын Үзәк банк рәисе үзе тәкъдим итте. Салат оливье за год подорожал на 1,2%. Приготовить его стоит около 312 рублей. Эльвира Набиулина идеясы шул хәтле аңлайышлы ки, дөнья күләм биржаларда да валюта, алтын, нефть котировкалары салат курсы буенча эшли башламагае. Ә бәлки, Эльвира Сахипзада кызында татар каны үз эшен эшләгәндер. Татар авылларында мондый индекс күптән бар бит инде. Тик ул салат белән түгел, ә башка әйбер белән исәпләнә. Пшан алып кайтуның да, күтүгә чыгуның да, бакча яруның да үз курсы, үз индексы бар. Мені киесли миятчи. Ну да. Экраннардан балаларыгызны алып тұрыгыз әлі жәмәғәт. Кыш бабай санкцияләргә эләкте бит әле. Новосибирскида, Кировта, Самарада, хәтта Казанда да аңа каршы чыктылар. Фетнә. Беренчедән, террорга каршы көрәш барганда, сакал астына яшеренгән шит мужикны балалар бакчасына ничек кертәсең инде? Икенчедән, новосибирский психологлары фикеренчә, Кыш бабай ул замана баласының психикасын җимерә ди. Өченчедән, ата-аналардан акча җыюда коррупция төсмере бар. Кыш бабай бит капшық тотып килгән генә була, ә үзе шул капшықны гонорар белән тутырып китә дә бара. Бразын мөгаен садик мөдиренә калдырып тор. Сказка детская. 500 рублей. Менә каян үсеп чыга икән илебездә коррупция. Шишмә башы Чыршы төбендә. Бу яңа елны Кыш бабайсыз үткәрсәк, алга таба аппак кардай чиста илдә яшәрбез, Алла бирса. Яңа Кыш бабай һәм коррупциясыз 2018 ел белән сезне. Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец. Табиғатта қыш күтәбез. Бүгін ертегі ауыл шәһәрләрне қор белән қаплап, шын холғын күрсәтер деп фаразлы синоптиклар. Декабр ғымымен соңғы 2 елда жилле айыл, үзгәлі жилле исәтірған. Кеше Қазанда узған ел бірінші тапқыр Татарстан президенті тәқдімі белән ұйыштырылған проектның екінші сезоны башланды. Бұл концертті көрген тамашашы ғымымен татар эстрадасының бүгінгі хәліне башқаша қарай башларға тиеш деп күзалланы. Нияз Рахман бірінші нәтижелері білән. Қорсыз декабрдың бірінші екі кеші зауықлы татар жырын сүйушілерді Мұсажәлі есіміндегі театрға жеді юққа түгіл, юққа түгілдір. Мұнда елінің ең сірлі концерт томашасы ұза. Біздің танылған жырларыны, яңа аранжировкаларда нешік үшілігенлерін тұңлайсы келі. Жырлар, бірақ жырлар, татар жырлар тонара келдік. Яңа жырлар, яңа аранжировкада возможно. Бик кетеле. Тамашачы нәрсә күрде, алып баручылар буенча үзгәреш юк. Дилбегәне быел татар эстрадасында билгеле Айваз Садыров белән Гөлнар Сафаровага тапшырганнар. Тамашачыларның әлеге дуэтка мөнәсәбәте төрле. Ләкин сәхнәгә беренче чыккан Айгөл Гардисламова Сибидә чәчәк җыры белән аларны моң дариясына алып кереп китә.
Сәхнеге шығушы жыршыларының унысы бұйыл яңа болашағы олдан белгілі идеті кемнер олар. Бұлар сыр етіп соқланды опера һәм балет театрында симфония жас оркестры ойнады. Ораларында Кубадан келген музыка столары да бар. Бірінші сезонда шыққан жыршылар, екіншісіне яздану қазірлене башладық дейлер. Башқара шақы жырымды кішкене вақтан тыңлап өскен болсам да, мен бек тіге дұлқынланып қына, бек қорқып қына алынды бұл жырға, шынке ол Илхамам Шакиров репертуарынан Шолпан жыры. Бұл проект менің үшін недір бір сихри проект болды. Мұнда шының қадар бек көп күші шілей. Сәхне артында, мұна бізге артистларға сәхне артында қорап тұру, көзәту, шошы профессионалар артында бек қызық. Сәхнеде бұйыл дуэтларда бойтақ Алина Шерепжанова білен Айнур Сүлейманов «Алтын қоза» мюзиклынан үзік башқара. Біз сізнің үшін тұрышабыз, татар жырын соқылап яшейбіз. Хәм әлбәтті, мотор етіп жырларға тұрышабыз. Джубокс триусы олар өзгерістер желінің түп ашышыларының бір сізе шығышы білен қозаннан олар. Қазір Россия елдузлары тамаша шыға, олар тадар қолық жырлары күн бұраны қам олмағашыларын еңоча тәқдім етті. Они вот с большой готовностью восприняли то... Біз жырларының нешік башқарыға екенлікні өзіміз тәқдім еттік. Аранжировка ясаушылар мұны құпладылар, бик тез ортақ тіл таптық. Скорее в шутку, нежели всерьез. Татарша мектепте оқығанда жырларға тура келгені болды. Бұл бары тек көбірек шаяру формасында еді. Туған тіл әпипені білеміз, ләкин әлі бұлай жырлау бірінші тапқыр. Бұл яңа форма. Яңа есімдер де шоқты. Италиядан келген Люси Кампети әпипені жырлы. Өзіміздікілерді Мәлике Лилияна Ғазизова, Салуат Миннихановлар үшін өзгәрі жилі әлі яңа сахна. Біз енді жай күні де Мәскеулерге барып, репетиционный базаларда репетировать етіп, мында бірнеше отына репетировать етіп, енді міне бүгін сіз нәтижесін көресіз. Көп үш тамашашыға көрінмей, мұның артында зор қызмет етеді Венера Ғаниева. Нәк міне ол текстлер білен ішлей, татарша білмеген жыршыларға ңы жек көбік ауаздарын дұрыс әйтерге үйреті. Күйлерге, неше күйіні, сұзырға онсында үйретті. Менде қам енді итальян Люси деген жыршынды аңайынды әпипәні үйреттім. Бұлай міне мен репетицияларда қорап тұрдым, тыңладым, мәйтем, Аллаға шүкір, менің үзіме қызылы кетірмәділер. Икінші сезонны ол біріншісіннен юғарыды бейәлі қамшуының білен ұзған фестиваль тәңкітшілеріне жауап бермәкші. Сәңғат кішілер бік көбейінді ауызларынан түкірік шешіреті-шешіреті бік көп тәңкіт болды енді. Әлі ижат кішілері еме. Мені неше кейінді аңларға бұла бетінді еме. Бұл бетінді сәңғаттың бір яңа бір шындай проекті сәңғатта еме. Мұны құл шабып, мұны ғымен Мұнда бек зұр қызмет қойылған ұйыштырушы музыкантларының күші сарыф етілген. Бұл хешіксіз нәтиже берешек, шынке Қазан халқы жер сүйішен ол. Әлігі мұң шешмәсінің башында Татарстан президенті тұра, елгарым Әлік Рүстәм Миниханы татар эстрадасын сілкетерге құшмаған болса, ол әлі қаман қорт қойынан ерек кеті алмаған болыр еді. Наша эстрада татарская, с этим уровнем согласиться не могу. Фонограмма там, одеты они непонятно, поют они не знаю что. Президент қойған бұрыш өтелгенмі өзгәрі желінің екенші сезонның қораған тамашашы өзбейесін бірі. Бірісінгін әйткенде біз бік көтерінкі кәйіп білен шықтық. Біз ұзған елінде қораған едік өзгәрішілер бік көп. Менімше бұл елі тағы да оңайлырақ бұл өзгәріш желі фестивалі. Халыққа шуй бұл әйтек, мұны әзгіне баш ішілеген кішілерге. Не үшін дегенде аккомпанимент бек яқшы. Дұрысыңын әйткен дәлі біздің сәңгәтті ғымірде де мұндай хәлің болғаны еуғы еді. Эстрады қам зұрсақтына білгіштері енді келесі отнада өз фикірін жеткірі жекші өсәттен Рүстәм Миннихановтың да бәйе күтелер. Ол концертіні екшен бұқ орады баланаштырыла. Нияз Рахман, Игір Романов, Йоңа Ғасыр каналы. Бұл отнаға шулар, келесі шимбеді үшірашырбыз. Исен сау болығыз.